Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне телибез. Максат иткән һәр эшегез уң булсын. Календарда бүген 6 апрель, чәршәмбе көн, изге Рамазан аеның 5 көне. Берләшкән Милләтләр оешмасы тәкъдиме белән бүген тынычлык һәм үсеш өчен халыкара спорт көнен билгеләп үтәләр. Көннең максаты спортка игътибарны арттыру, спорт ярышлары, марафоннар һәм башка чаралар уздыру. 2015 елдан башлап бу көнне өстәл теннисы көнен билгеләп үтәләр. Халык телендә пинг-понг дип тә йөртелүче уен гасырдан артык элек барлыкка килә. 1988 елда Олимпия ярышларының уен төре буларак кабул ителә. 1896 елның 6 апрелендә дөнья спортында иң мөһим вакыйгаларның берсе уза. Грециянең баш каласы Афина шәһәрендә урнашкан стадионда беренче Олимпия уеннары ачыла. Биредә 14 илдән 241 спортчы катнаша. Аллаһыбыз бу дөньяда бар нәрсәне парлы итеп яраткан. Хатын-кызларны ул үзенең рәхмәте белән ирләр өчен яраткан. Никах укытып, гаилә корып һәм балалар үстереп кенә кеше яшәүнең мәгънәсен аңлый ала. Мобиль телефоннар заманында яшьләргә күзгә-күз карашып аралашу, танышу җитми. Шул мәсьәләне хәл итү өчен һәм телебезгә карата булган мәхәббәтне тагын да үстерү максатын алга куеп, татарның актив яшьләре Адәмнәр һәм һавалар проектын башлап җибәрде. Яшьләргә танышып аралашу, фикердәшләрен табу өчен тагын бер шәп мәйданчык Адәмнәр һәм һавалар проекты. 2019 елның август айында Казанның Һава мәчетендә Рәшид хәзрәт Вилдановның хәйр фатихасы белән башланган беренче очрашу уңышлы була. Мәчеттә ир-ат һәм хатын-кызның бу тормыштагы урыннары турында лекциялар тыңлап, шәһәребезнең аш-су йортларында милли ризыкларыбызны пешерү мастер-классларында катнашып, уйнап, җырлап, биеп, яшьләр бер-берсен яхшырак аңлый башлый. Кемнәрдер гаилә кору өчен бер-берсенә яр таба. Рәхмәте белән Безнең инде мәчеттә башланды. Бу җыен, аның фикере һәм аның нияте хәерле. Һәм дә монда инде безнең бөтен уйлаган эшләребездә хәерле, һәм дә инде әзерләгән ризыкларыбызда хәләл. Һәм безнең алдагы көннәрдә күтеп калабыз. Бер-берегез белән менә шулай аралашканда, бер-берегез белән менә шулай сөйләшкәндә, бәлки ничектер танышып китерсез, бәлки гаилә корырсыз. Адәмнәр һәм һавалар проекты башкалабыз Казанда айга бер тапкыр уза. Бу очрашу 28-се. Иң элек һәр катнашучы үзе белән таныштыра. Соңрак кызыклы уеннар, күмәк милли ризык пешерү процессы башлана. Безнең инде бөтенесе бүгенге көндә проектта 536 кеше регистрация үтте. Һәм инде шулар арасыннан әгәр дә исәпкә алсак, теге һәрберсендә инде җитәкләп җөрмибез. Ләкин инде менә 6 никах бар. Аннар инде безнең Алла берсә шулай ук бергә менә без Алина белән бергә үткәрергә киләчәктә ай саен бер тапкыр. Ләкин инде менә Ураз ае безнең ятышып калачак. Ай саен нашы әлеге форматта дәвам итү була. Беренчедән, шуннан башлыйк инде һәр вакыттагыча ниндидер бер мәйданчык кирәк иде бит инде яшьләргә, татар яшьләренә очрашырга, бер-берсе белән яңа танышулар булдырырга. Бу инде ниндидер җитди мәхәббәт мөнәсәбәтләре генә түгел, минем уйлавымча, бергә ниндидер файдалы мөнәсәбәтләр урнаштырып калырга. Бәлки эш буенча ул кирәк булып чыгып куяр. Бәлки әле инде өйләнгән парлар булса, мәсәлән, мин үзем өйләнгән, бирегә була бит инде киңәшләр яшьләргә. Гомумән монда кеше ачылырга, әзрәк күңелендә булганын кем беләндер уртаклашырга килергә тиеш дип саныйм. Мәсәлән, мин беренче кат кына түгел, менә именно татар телен үстерү, традицияләрне истә калдыру һәм үзеңнең яшьтәшләрең, танышларың белән күрешү, это үзенә бер рәхәтлек. Адәмнәр һәм һавалар очрашуына гаилә психологларын, шулай гаилә тормышындагы парларны да чакыралар. Алар үз тәҗрибәләреннән чыгып, яшьләргә кирәкле киңәшләрен бирә. Сайласаң, гомер буе да сайларга була, ләкин тәвәккәлләп үзеңә тиң булырдай кешене чамалап
Аның белән гаилә кору бүгенге көндә мөһим. Әле менә Рамазан ае якынлаша. Шунлыктан да әйтәсе килә, яшьләр ашыксыннар иде гаилә корырга. Чөнки гаилә кормасаң, башка килде-китте уйлар керергә мөмкин. Менә шундый уйлардан арыну өчен гаилә корып, алдына максат куеп, дөрес яши башлау өчен минем уйлавымча инде яшьләр бу турыда уйлана башларга тиешләрдер. Һәр барчагызга хәерле матур көн теләп тапшыруыбызны дәвам итәбез. Иңне иңгә куеп парлы гомер итү, булар барысы да зирәк акыл да, үзара мәхәббәт тә, хөрмәт тә, сабырлык та таләп итә. Бүген бездә кунакта җырлы гаилә. 14 ел парлы гомер кичерүче, буада яшәп иҗат итүче композитор Сәйдәш Хәсәнҗанов һәм аның тормыш иптәше җырчы Рәшидә Хәсәнҗанова. Кунакларыбыз белән әңгәмәне башлаганчы алар башкаруында җыр тыңлап китик. Киліп кетем яннарыңа, мен язайқа батланып, сайрарманың көңілі бақшаңда, бұлбұлдай қанатланып. Килеп кетем яннарыңа, мен язайқа батланып, сайрарманың көңілі бақшаңда, бұлбұлдай қанатланып. Бағылым сүйі ярыңа, тоқталым тәуге қабат. Білесіңімі юрек түгіл, сен мені шынылап ярар. Қағылым сүйі ярыңа, тоқталым тәуге қабат. Білесіңмі юрей түгел, сен мені шынылап ярат. Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле кунаклар. Хәерле көннәр сезгә дә. Хәерле көннәр, исәнмесез? Бу җырны тыңлаганнан соң тамашачыларыбыз үзләрен инде Хинд фильмын карагандай хис иткәндер дип уйлыйм. Менә сез дә гаиләдә Хинд ирләре һәм хатын-кызлары кебек җырлап кына аңлашасыздыр, әйеме? Инде бары тик җырлы хисләр генә шула үзебезнең Рәшидә белән семьябызда, гаиләбездә. Чөнки тормыш юлы һаман җырга бәйләнгән. Шуңа күрә гел җырлар җырлауда дәрсеңә әйткәндә Хинд киносыннан ким түгел. Танышу тарихы ничек башланды ул сезнең? Танышуга килгәндә мин ул вакытта драм театрда эшли идем. Раил Садриев миңа әйткән иде, үзеңә җыр булдыр дип. Мин сорашкач, кайдан җыр табып була дип. Миңа адрес бирделәр. Буа шәһәрендә бер генә композитор бар, Сәйдәш Хәсәнҗанов, шуңа бар дип. Мин киттем җыр эзләргә, шалтыраттым, очраштык. Шул вакыттан соң инде җыр да булды, гаилә дә. Бала да булды. Аллаһка шөкер, субханалла. Менә ул вакыттагы хис кичерешләрегез сезнең уртаклашып киттек әле. Безнең бүген шундый мәхәббәт турында сөйләшәбез без. Шуңа күрә инде бик урынлы булыр иде бу. Мәхәббәт булмаса, җирдә яшәү булмас иде, дөресен әйткәндә. Яңа парлар тумас иде, балалар тумас иде, яшәү булмас иде, тереклек булмас иде, шулай бит. Шын китүе дә мәхәббәтнең җыр яздырдым Рәшидәгә. Мәйдан бака чыгып китә инде. Шуның белән мәйтәм башка күрмәмен дә ахыр инде дип. Мәйтәм сезне итеп куйым әле дидем. Анда инде Рәшидә сездә андый да бармы дип менә. Алай юк түгел инде. Мәйтәм сездә доставкада бармы? Доставкада бармы дип менә шуннан башланып китте мәхәббәт. Безнең җырлар көндәлек хәләткә дә кайберсе бәйләнде инде аның баштарак. Хәзер инде җырышы шундый яздырабыз. Барса да дөресен әйткәндә бөтен җырларыбыз да мәхәббәткә бәйләнгән. Мин яратам, син яратасың, шундыйрак темага. Сәйдәш әфәнде, бөек татар композиторы Салих Сәйдәшев исемен йөртү бәлки нәкъ менә шул сезне композиторлыкка этәргәндер. Ничек уйлыйсыз? Уйлаганыгыз булдымы бу турыда? Инде менә хәзер гомер үткән саен уйлыйм. Минем бөтен уйнау 6 яшьтән башланды. Әти мөнидерия. Нинди уен коралны уйныйдыр? Тальянкада башладык. Тальянка бармаклы гармун дип әйтәдер инде. Аны инде әтигә абыйны өйрәткәнне карап торып, үзем кызыктым. Аннары соң бик бәләкәй булгач уйныйсылар да килә урамда.
Абый апкредерие почти инде кыйнап утыр рән менә шуннан абыйга әтиме рәхмәт. Һәм инде безнең минем канда инде бабайларыбыздан гармония саган булганнар. Алар оста гармончылар булганнар. Менә шуннан инде беренче класста инде мин баянда арендым инде. Баянда менә шул 8нче класстан соң киттем Алабуга мәдәни агарту училищесына. Уже баянда бик оста укытучым эләкте. Фәхрезиев Талгат Мөхтарович бөтен серләрен аңлатты. Аннары армия саплары. Шуннан соң инде мәйтем тагын зурайтырга кирәк. Казан дәүләт академия институтына оркестр бүлегенә кереп, аны тәмамладым 2002 елда. Менә бөтен шунда алдым мин серләрен, музыкаларның, гармонияларын, сольфеджиоларын, бөтен нәрсә минем колакта сеңгән. Менә һәр җырда миңа авыр түгел. Җыр яздырага дисәң, алдан уйлайм, ул җангарамадымы, ул алайды түгелме дип. Аннан соң үземнең ниемне чыгарам, мин халыкка шул матур килер. Хәзер дә сез нәкъ шушы иҗаттан ерак түгел, сез белүемчә музыка мәктәбендә эшлисез, әйеме? Балалар мәктәбендә инде педагог, концертмейстер, балалар рәтергә сәбәбем бар. Курай, кубыз, гармон, баян менә шундый. Субханалла. Нинди генә уен коралына тотынсагыз да, димәк инде искиткеч итеп башкарасыз. Сәйдәш әфәнде, әйтегез әле, менә көй ничек туа? Әлеге сорауга бәлки фәлсәфи дә җавап бирергә буладыр, әйеме? Менә илһам чыганагы нәрсә сезнең өчен? Ки ул менә шагыйрьләр да инде ул теге мин тирп язам дип булмый, тумый. Ул туа менә шул сез әйткәндәй фәлсәфи, ул аңлашылмый торган хис ул. Аны шунда яздырып калсаң, нотага салсаң, ул онытылмый инде, барлыкка килә. Алай теге чынлап торып языйм әле дигән ни юк. Иртән тордым да эш кебегәйме, юк, менә миңа бүген язырга кирәк дип алай булмый. Башта ки туамы, әллә инде шигырьгә игътибар итеп, шуннан соң ки язасызмы? Шигырьгә игътибар итәргә кирәк. Ниндирәк жанрда язып, моңлыракмы, яшьләргә кагышлыракмы? Син чынлап яратман килеп чыкканы ничек? Ул вакытта магнитофон заманасы иде. Сәйдәш төнлә йоклый алмаганбыз, нәрсә булгандыр. Миңа иртә белә алып килә, кара, тыңлап кара ди. Баса кассета әйләнә бит инде. Кассетада менә шул теге сүзләп түгел, килеп кенә. На шулай гына шул ки. Ярты йоклаган килеш. Да, сүзе дә юк, бер нәрсәсе юк. Шундый гына. Әйе. Шулай илһам. Илһам канаты килгән, әйеме? Син мине чынлап ярат дигән җир инде безнең төнлә туган җыр ул. Рәшидә ханым, сез җыр сәнгатенә ничек кирип киттегез? Җыр сәнгатенә кирип китү ул теге турдан гына кирип китү түгел инде. Дәресен әйткәндә, мин кичкенә чактан, бала чактан җырларга яраткан бала идем. Кай вакытларда кырларда йөргәндә дә теге үземне сәхнәләрдә хис итә торган идем инде бала чакта. Инде үсеп җиткәч, менә шул драма театрга эшкә кергәннән соң, Сәйдәш белән инде эшли башлаганнан соң, чынлап торып инде җырчы булу теләге туды. Һәм без инде үзебезнең җырларны булдыру өстендә эшләдек. Аллага шөкер, бүгенге көндә безнең 4 диск чыкты. Тагын әле яңа җырларыбыз бар. Әле дөньяга чыкмаган яңа аранжировкалар белән берничә җырыбыз әзер тора дөньяга чыгарга. Рәшидә ханым, менә сез хатын-кыз буларак Сәйдәш әфәндене әлбәттә инде илһамландырып торасыздыр. Мактанып әйтү түгел, син булдырасың, синнән була. Дәресен әйткәндә хатын-кыз ирләрне ничек ярата, тәмле итеп ашата. Коры, ягымлы йөз. Ир кешегә әллә нәрсә күп кирәкми. Ирне ир иткәндә хатын, хур иткәндә хатын дигән әйтем бар, әйеме? Димәк инде менә сез Сәйдәш әфәнде ирне ир иткән хатын дип әйтергә кирәк бу чиракта. Мактанып әйтү түгел, может шуңа туры киләдер дә ул. Кем белгән. Дөресен әйткәндә, безнең гаиләдә мәхәббәт яши. Аңлашу, мәхәббәт. Менә безнең телевизор экраннарын карап утыручы яшьләребезгә нәрсәләр киңәш итәр идегез сез? Яшьләргә әйткәндә, гаиләле яшьләргә әйткәндә, берсе сөйләгәндә икенчесе тыңлап торсын иде. Әбиләрдән килгән әйтем бар бит, бабай эштән кайткан төшкә, әби авызына шырпы кабып куя бит. Кай вакытта менә шул мисал туры килә торгандыр. Бирең кызып киткәндә икенчең бастырырга кирәк инде. Дәшми торырга кирәк. 5 минуттан үзе барса да җайлана.
Сәйдәш әфәнде, сез нәрсә дип? Шулук, шул жоқ еткенде хатын қыз, бар еткенде хатын қыз. Мен Құдайыма рәхмәтле. Ник дисәк, без икебез дә бер көнне туган, бер көнне безнең бер каз җитә, бер стәл җитә безгә бер туган көнебезне үткәрергә. Құдайыма бик зур рәхмәт. Шулай гомерләр безне озын биреп, бергә яшәргә дә табылган икән, ташламаска, кисмәскә. Тагын әйтәсе килә, менә һәр көнне менә мин ишетәм ул сүзне. Миңа Сәйдәш һәр көнне шушы тормышта яшәткәнгә миңа һәр көнне рәхмәт әйтә. Һәрбер өстәлдән торамы, үтеп китәме, рәхмәт ди. Нәрсә өчен әйткәнен аңлап та бетермим кайвакыт. Рәхмәт әнкәсе. Бик зур рәхмәт. Менә хәзер инде бу чиракта мин сезгә рәхмәт әйтәм. Шундый җылы очрашу өчен һәм инде алга таба да очрашулар насыйп булсын дигән теләктә калабыз. Амин. Амин, рәхмәт. Тапшыруыбызны Сәйдәш Хәсәнҗанов башкаруында дусларга, туганнарга җыры белән тәмамлыйбыз. Һәр вакыт дуслык һәм туганнар кадерен белеп яшик дигән изге теләктә мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Туган бар җирдә ярдәм бар, тормышлар бара гөреләр. Кадерен белеп туганнарның, алар һәр вакыт кирәк. Бәйрәмнәр узмый дусларсыз, иң якын туганнарсыз, матур теләкләрсез, һәм дә дәртле җырларсыз. Бәйрәмнәр узмый дусларсыз, иң якын туганнарсыз, матур теләкләрсез, һәм дә дәртле җырларсыз. Бәхетле сәгатьләр һәм борчулы минутлар, кайгы шатлык бүлешергә кирәкле якын дуслар. Бәйрәмнәр узмый дусларсыз, иң якын туганнарсыз, матур теләкләрсез, һәм дә дәртле җырларсыз. Бәйрәмнәр узмый дусларсыз, иң якын туганнарсыз, матур теләкләрсез, һәм дә